Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Аралашырга үземнең туганнар белән, балалар белән аралашам, башка кеше белән аралашканым юк. Милли мессенджер. Татарстанда халыкны идарәче компанияләр белән аралашу өчен Макста төркемнәр ачыла. Минем артымда күргәнегезчә төзүчеләр бирдәге мәйданчыкны комплекслы рәвештә төзекләндергәннәр. Алар балаларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, заманча уен комплекслары урнаштырган. Яңа социаль объект Әлмәттә заманча балалар бакчасы төзелеше тәмамланган. Жырларын да менә шундый җиңел җырларны, теге тянучий җырларны җырлый алмыйбыз. Без теге җиңелчә инде элекке җырлаган җырларны җырлыйбыз. Авыл җирлекләре артистлары. Әлмәттә Балкыш фестиваленең зона этабы башланды. Республика торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә коммуникацияның яңа дәрәҗәсенә күчә. Халык һәм идарәче компанияләр арасында үзара хезмәттәшлекнең төп инструменты булып Макс милли мессенджеры тора. Бу исә барлык милекчеләрне, коммуналь хезмәткәрләрне һәм халыкны төрле проблемаларны оператив хәл итү өчен бер куркынычсыз платформага җыйну максат итә. Әмма районыбызның башкарма комитетында узган очрашу күрсәткәнчә, платформаны гамәлгә кертү темплары әлегә җитди сораулар тудыра. Халык үзләре яңа сервиска гадәти чатларны алыштырырга әзерме һәм ни өчен рәсми статистикада бүген кызыл зона? Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Без шәһәр урамнарына чыгып, Әлмәт халкының яңа мессенджер турында беләләрме, юкмы һәм алар инде өйрәнгән системаларны алыштырырга әзерме икәнен белергә булдык. Telegram булгач, ВКонтакте эшләгәч, кирәге юк инде миңа. Әле пока скачать итмәдем, шуңа күрә алда ничек булыр. Демәк, сезгә эш буенча да әлегә кирәге чыкмады аның, әйме? Эш буенча юк шул. WhatsApp буенча, VPN буенча эшләр итәбез инде. Аралашырга үземнең туганнар белән, балалар белән аралашам, башка кеше белән аралашканым юк. Декабрь ахырыннан Макс мессенджеры идарәче компанияләр белән аралашу өчен мәҗбүри инструментка әйләнде. Есть дымовой чат, да, мы перешли. Дымовой чат. Активно пользуемся на данном этапе. Но в основном аварийные ситуации с отоплением, с приборами учета, потому что дома уже советского периода, все требует замены. Да у нас дом-то уже, наверное, сколько, не знаю, наверное, там не в курсе про это. Наверное, его никогда и не было. Дом-то небольшой все равно, поэтому. То есть даже когда вы были в другом мессенджере, вас не приглашали? Нет. Как Только решается по вопрос уборке проблемы? подъезда вот это вот все. Ну, напрямую туда только идти, если. Мин авылда торам бит, дисәм. Шуңа күрә әле дымовой чатлар, андай чатлар юк. Сораштыру күрсәткәнчә, Макс платформасына ышану бар. Ләкин аларда масса күләмлек җитми. Нәкъ менә шушы буш чатлар республика дәрәҗәсендә фикер алышуның төп темасы булды. Татарстан Төзелеш министрлыгы мәгълүматларына караганда, республикада инде 15 меңгә якын йорт чаты булдырылган. Әмма саны күп булуыннан гына түгел. Министрлыкның төп максаты бу чатларның 80% тере булырга, ягъни һәр йортта 20дән артык актив кулланучыны берләштерергә тиеш. Бүгенгә вәзгыять кискен, максатчан күрсәткечкә чатларның 9% гына ирешкән. Каналы, во-первых, нужно создать, второй момент, там активно можно размещать информацию, которая необходимо проводить на население. Без үзебезнең шәһәребезнең йорт чатларын табарга тырыштык. Бу мәсьәлә җиңелләрдән булмады. Табылган идарәче компанияләр үз каналларын шушы көннәрдә генә булдырганнар. Табылган чатларның язучылар санында берничә кеше генә. Шулай ук Telegram-каналга язылучылар арасында да үзебезнең аноним сораштыру уздырырга булдык. Кыска гына вакыт эчендә җыелган җаваплар 34 катнашучының 32% гына торак коммуналь хуҗалык мәсьәләләре буенча Максны актив куллана. Сораштырылганнарның яртысыннан артыгы я мондый чатның барлыгы турында белми, я идарәче компания аларны яңа мессенджерга чакырмаган, я аларның чатларында эш әлегә актив башкарылмый. Берничә атнадан калабызда Алан исемле яңа балалар бакчасы үз ишекләрен ачачак. Полевай урамында әлеге заманча социаль объект төзелеше инде төгәлләнде. Бүген масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре өчен беренче экскурсия уздырдылар. Әзерлекнең соңгы этапларын безнең төшерү төркемендә күрдем. Сүз Алсу Нуриевага. Группа «Теремок» встречает первых наших гостей. Это вы.
и уважаемые, наверное, жители города, которые будут смотреть это интервью вместе. Гомми мәйданы 4200 квадрат метр булган 3 катлы яңа балалар бакчасы 164 урынга исәпләнгән. Бина иң заманча стандартлар буенча проектланган һәм сабыйларны да кертеп 8 гомми үсеш төркеме эшен күздә тота. Үсеп килүче районда аны төзүнең төп бурычы халыкка балаларын якындагы бакчага йөртү мөмкинлеге. Учреждение полностью оборудовано, антитеррористически защищено, камеры видеонаблюдения, высокий плотный забор, скуды, доступ в помещение по звонку, открытие дверей по нажатию кнопки. И внутри помещений также установлены видеокамеры, которые позволят следить за передвижениями детей. Алан балалар бакчасының эшке киңлеге максималь функциональ рәвештә оештырылган. Бинада уңайлы төркем бүлмәләре, педагоглар өчен методика кабинеты, иркен кирүү бүлмәләре, административ кабинетлар, персонал өчен бүлмәләр, лифт холлары урнашкан. Белем бирү һәм түгәрәк эшчәнлеге аерым бүлмәләрдә алып барылачак. Моның өчен музыка һәм спорт заллары, психолог һәм татар теле кабинеты каралган. Заманча итеп азык-төлек һәм медицина блоклары да оештырыла. Инфекцияләр таралуны булдырмау өчен җиһазландырылган изолятор да бар. Если этого ребенка необходимо отделить от других детей, очень правильное решение. То есть выход из изолятора идет непосредственно на улицу, больного ребенка через помещение детского сада не проводят. Тулы белем бирү процессы һәм балаларга уңайлы булсын өчен кирәкле барлык заманча җиһазлар, инвентарь сатып алынган һәм урнаштырылган. Мебель у нас растущая. Если детки, допустим, придут более рослые в эту группу, мебель можно будет вместе с тем, как дети растут, ножки у стульчиков и столов будут подняты. Игрушечки уже разложены, все игрушки на своих местах. Минем ортымда күргәнегезчә төзүчеләр бирдәге мәйданчыкны комплекслы рәвештә төзекләндергәннәр. Алар балаларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, заманча уен комплекслары урнаштырган. Проектны Татнефть компаниясе ярдәмендә гамәлгә ашырганнар. Бүгенге объект барлык кирәкле рөхсәтләрне алган. Гыйнвар ахырында планлаштырылган рәсми файдалануга тапшырылганнан соң электрон гаризалар кабул итү ачылачак һәм тиздән балалар бакчасы нәни әлмәтләрне кабул итә алачак. Алсу Нуриева, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Балкыш сияние 9-нчы Республика үзешчән башкаручылар фестиваленең зона этабы башланды. Беренче очрашу Кама Исмәгыйль мәдәният йорты базасында узды һәм анда районның 6 авыл җирлеге үзешчәннәре үзләренең сәхнә осталыкларын күрсәтте. Балкыш сияние иҗат фестивален республикабызда 2012 елдан бирле уздырылып килә. Аның төп максаты пенсия яшендә булган абый-апаларның иҗат потенциалын ачу һәм әлбәттә инде вакытны мавыктыргыч һәм күңелле итеп уздыру. Кама Исмәгыйль авылы мәдәният йорты сәхнәсендә район башкарма комитеты ветераннары ансамбле. Алар үзләрен иҗат төркеме дип атый. Коллектив буларак узган елның сентябрендә формалашканнар. Бу чарада кунаклар буларак чакырылды. Бәйге алдыннан генераль репетиция булды диләр. Төркемдә безнең элекке хезмәттәшебез Васия ханым Зарипова да бар. Очрашабыз атнага 2 тапкыр. Безнең бу группа 9 кешебез группада. Атнага 2 тапкыр очрашабыз. Безнең үзебезнең бүлмәбез бар. Ну, җырлар инде менә шундый җиңел җырларны гына теге тянучий җырларны җырлый алмыйбыз. Без теге җиңелчә инде элекке җырлаган җырларны җырлыйбыз. Фестивальнең зона этабында тагын бер элекке хезмәттәшебез Илдар Бексемировны да очраттык. Биредә аның фотосурәтләре. Аларда уңган әлмәтлеләрнең матур гөлбакчалары. Бик матур, мен шаккатып йөрдем инде. Русский Акташ поселогында биреуләрнең төшерергә кушканнар, алар еракка үтәргә киткәннәр, әби бабайлар. Төшерергә кирәк бит. Урам ягыннан биек койма, зур капка, берничә кирип булмый. Мәйтәмгә төшерергә кирәк. Кире яктан әйләнеп, яңгыр яуган как раз. Билдән үлән. Шуннан барып, түгәнрәк койманы табып, шуннан сикереп төштем дә бәрәңге бакчаларына кирип, шуннан төшереп кайтып киттем. Вазифаны үтәп. Габдрахман Тайсуган, Кама Исмәгыйль, Бишмунча, Яңа Нәдер һәм Кәләй авыллары вәкилләре төрле жанрларда чыгыш ясый. Араларында нәфис осталары, җырчылар, биючеләр дә бар. Менә мондагы активлык һәрберебез белән аралашу, менә бер семья кебек булып беттек. Һәрберебезнең шатлыгын, кайгысын бергә уртаклашып, бергә яшибез.
рәхәт, бик рәхәт йөрибез. Мин пенсияга чыккачтан шушы коллективка килеп кушылдым. Менә хәзер ничә ел инде шушы коллектив белән аралашып яшим. Бу коллектив миңа стимул бирә яшәргә. Фестиваль мәдәни мирасын саклауга, өлкәннәрнең иҗатын популярлаштыруга һәм милләтара бердәмлекне ныгытуга ярдәм итә. Ел саен бөтен республика буенча меңләгән катнашучыларны җәлеп итә. Әлмәтлеләр фестивальдә иң күп санлы һәм уңышлы катнашучыларның берсе, ди Владимир Яшанин. На всех фестивалях из 10 номинаций Барлык фестивальләрдә дә 10 номинациянең 7-8-е һәр вакыт гала-концертка узды. Танылган ветераннар хоры 8 тапкыр фестиваль лауреаты. Безнең көчле тавышларыбыз бар. Гомумән, Әлмәттә талантлар күп. Вообще в Альметьевске много талантов. Проект Татарстан рәисе тарафыннан хупланды һәм Россия халыклары бердәмлеге республикада хәрби һәм хезмәт батырлыгы елына, шулай ук ветераннар хәрәкәтенең 40 еллыгына багышланды. Рәдифә Нугманова, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Булыт арасыннан. Казан инновация университетының Әлмәт филиалы клияты студентларының ихтибар үзәгендә гадәти булмаган полиция хезмәткәрләре, хезмәт этләре. Беренче һәм 3нче курс студентлары Ичке эшләр идарәсе питомнигына кинологлар һәм аларның тәрбияләнүчеләре эшен эштән күрү өчен килгәннәр. Бу очрашуда безнең иҗат төркемендә булып кайтты. У собаки есть несколько, скажем так, видов обозначения. Она может или зависнуть, или сесть. Конкретно у него собаку Вояж зовут. Обозначение посадка. Если он усаживается, значит, есть какое-то взрывчатое вещество. Кинолог Александр Власов студентларны кинолог һөнәре һәм полиция этләре белән таныштыра. Бу Вояж, аңа 3 яшь. Карап торышка гади эт кебек күренсә дә, ул чын профессионал. Иң катлаулы һәм җаваплы өлкәдә шартлаткыч матдәләр эзләү буенча эшли. Кинолог студентларга бер команда бирүгә Вояжның ничек эшли башлаганын күрсәтә. Ул өрми һәм ашыкмый, куркыныч тудырмас өчен тыныч эшләргә өйрәткәннәр. Мондый партнер белән эшләү тынычлык һәм идеаль контакт таләп итә, ди Александр. Вояж эзләү коралы гына түгел, ә тулы хокуклы хезмәттәш. Аның сизгер борыны белән кешеләр тормышы бәйле. Сегодня тут на данный момент 7 собак. Бүген бездә 7 эт, аларның юнәлешләре 2 төргә аерыла. Эз буенча табу һәм шартлаткыч матдәләр барлыгын ачыклау. Эт 8 яшькә кадәр эшли, ләкин әгәр дә эт әзер һәм алга таба эшли алса, ул 10 яшенә кадәр эшли ала. Ләкин күпчелек 8 яшендә этне пенсияга җибәрәләр. Так, в основном 8 лет собаку уже списывают и отправляют на пенсию. Студентлар өчен мондый экскурсия хокук саклау органнарының реаль эш практикасы белән элемтәгә керү өчен зур мөмкинлек булды. Беренче курслар өчен бу ведомство белән танышу булса, 3нче курс студентлары өчен киләчәк профессия юнәлешен сайлау турында уйланырга сәбәп. Кинолог, да, профессия интересная. Кинолог әйе кызыклы һөнәр, ләкин мин аның буенча эшләмәячәкмен. Мин моның ничек булганын эштән карарга теләдем. Этләр белән нинди гамәлләр була, аларны ничек өйрәтәләр һәм алар белән ничек эшлиләр. Как их обучают, вот, как с ними работают. Это достаточно, думаю, сложная работа. Этләрне укыту шактый катлаулы эш. Әле алар шундый тәрбияле. Бу беренче чиратта кинологларның иҗади эше. Безгә хәзер аларның ничек эшләвен күрсәттеләр. Бу әлбәттә бик мавыктыргыч һәм бу профессия белән кызыксынмаска мөмкин түгел. Невозможно не заинтересоваться. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Документларда тәртип саклаучылар. Бүген Россия Ичке эшләр министрлыгы системасында эш һәм режим хезмәте көне билгеләп үтелә. Әлмәт идарәсендә бу бәйрәмне яшь һәм бердәм коллектив каршы ала. Аның өчен дисциплина һәм тәртип кыры сүз генә түгел, ә көндәлек хезмәт. Бүгенге героебыз Аделина Шәвәлиева, Әлмәт Ичке эшләр идарәсенең документлар белән эш итү бүлеге хезмәткәре. Полициянең күренми торган фронты, ансыз бер бүлектә дә тәртип мөмкин түгел. Чөнки ачылган һәр җинаять һәм шишелгән һәр мәсьәлә артында документ белән эшләү хезмәткәрләренең гаять зур хезмәте тора. Аделина Шәвәлиева әлеге бүлектә 4нче ел эшли. Бу вакыт эчендә ул ышанычлы белгеч булган. Шуңа да аңа иң катлаулы участок гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эшләүне тапшырганнар.
Очень большой документооборот. Вот, допустим, обращение граждан у нас... Әйе, бездә бик зур документ әйләнеше бара. Мәсәлән, 2023 елда бездә гражданнарның мөрәҗәгатьләре саны 6925 булган. Бу сан ел саен артагына бара. Оборот увеличивается и увеличивается. Аделина Шавалиева көн саен 50-дән алып 70-кә кадәр гариза һәм шикаятьне эшкәртә һәм тиешле бүлеккә җибәрә. Аның эш төгәллегеннән халыкның үз соравына җавапны ничек тиз арада алуы бәйле. У нас ведется заливка ответов на обращение граждан. Бездә гражданнар мөрәҗәгатьләренә җаваплар тутырыла. Һәр документның үз вакыты бар. Гражданнарга җаваплар вакытында килсен өчен мин аларны контрольдә тотам. Шулай ук бездә почта бар. Анда без хатларны кабул итәбез һәм җибәрәбез. Анда да көненә якынча 100 хат була. В день у нас тоже с Почты России приходит может прийти около 100 писем. Аделина өчен бу бәйрәм 4-нче эчке эшләр органнары системасында ул шул чаклы эшли. Безнең коллектив минем көчле ярдәмем ди хезмәткәр. Аның бүлегендә бер-берсе өчен чын гаилә булган яшь амбицияле кызлар эшли һәм алар Эльвира Илольдинова кулы астында хезмәт куя. У нас коллектив относительно молодой, но при этом он очень сформированный. Все относятся... Безнең коллектив чагыштырмача яшь, ләкин шул ук вакытта инде формалашкан, барысы да үз бурычларына намус белән карый. Эш һәм режим бүлеге 223 еллыгын бәйрәм итә. Безнең хезмәт бик борынгы, ул күзгә күренми торган эш, ләкин ул бик кирәкле. Безнең эш һәркемнең түземлелек һәм тырышлык таләп итә. Терпение, усидчивость. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.